Туганлык турында бик әйтеп узган. Менә килеп җитте диярлек була инде. Кеше ахыр заманны көтә бит. Нәрсә дип көтә? Әле ахыр заманны кайчан буласын бер кеше дә белми. Килер бер заман ди, килеп җитәр ди бер заман, килеп җитте дип әйтәсем килә. Адәмнәргә караганда шайтаннар өч тапкыр туачак дигән. Ул өч тапкыр Бер кешегә өч шайтан була. Элек шайтан арттан ияреп бара иде, дигән. Аннары сун яннан бара, дигән. Ә хәзер алдан бара ул шайтан, дигән. Адәмнәр, ди, шушы дөньяда башы уйлаганны теле әйтә алмас, дигән. Теле әйтте әйткәнне колагы ишетмәс, дигән. Шайтан әнә теге, әнә моны, шайтан һаман кешенең кирәкмәгән нәрсәне күрсәтеп тора. Әнә теге кеше бай ди, әнә теге кеше болай, болай, болай ди, болай ди. Шайтанның тамагы туймаган шикелле, адәмнең тамаклары да туймас булыр ди. Байлыкны күреп, шуннан нәрсә инде әйтә? Адәмнәр ди, шул шайтанның сүзе белән дигән, туганлык бетәр дигән. Туганлык бетәр дигән. Изгелек бетәр дигән. Туганнар туганнардан аерылышып бетәрләр дигән. Ул да килеп җитте дип әйтәсем килә. Капкалар биек, әчкечләре калын, туганнар бай җиргә киләләргә яраталар. Әгәр дә байрак булмаган кешене инде туганнар исемендә бетә. Менә хәзер әйтәсем килә, тагы бер сәбәп, бусын инде әммә халык белә торгандыр, әти-әни үлгәчтен малны бүлә алмыйлар. Ике бертуган кыз бар. Бик якын дусларымнын ике кызы бар. И әни үлгәчтән өч бүлмәле квартир бар. Өч бүлмәле квартирны бүлә алмыйлар. Сатып тигезлек бүләргәме, или тегеләй бүләргәме, или нишләргә башларын ваталар. Ике кызнын туганлыгы бетте. Әти һәм әни малны җыя, балаларыма рәхәт күрсен дип. Ул биграс дип атала инде, вирас дип атыла. Ул балаларга дип, балаларым кеше булсын дип әти-әни тырыша. Балалар өчен әти һәм әни хәленнән килсә самолет та алып бирә, пуезд да алып бирә, хәленнән килсә. Ә шул әти-әнинең җыйган малы, әзме ул, күпме ул, Ник туганлыкны бетерергә, ник аны бүләргә? Бүләсен икән, бер тиен акча икән, урталай бүл. Ун тиен акчам бар икән, биш тәңкә аңа, биш тәңкә булсын. Туганлыкны бетерергә ярамый. Әти-әни малы, мәет малы. Әүвәлгеләр әйтәдер ие, минем әниләр, мәет малына кызыкмагыз, Аллаһ Тәгалә биргәнгә кызыгыз. Кызык, кызыгырга кирәк. Кеше биргән Миллион да бетә, Аллаһы Тәгалә биргән әз генә акча да җитә, бәрәкәте күп була. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Хәзер тагы бер сүз әйтәм, ачуланмагыз. Бу дөнья, бу дөнья патшаныкы да түгел. Бу дөнья байларныкы да түгел. Бу дөнья усал явыз кешеләрнеке дә түгел. Килеп җитә бер көн, Бу дөнья табигатебез бозылмаган, тагы вирус җиренә дә әйтеп китәсем килә инде, вирус дигән чиргә дә. Табигать чиста, агачлар чиста, җир чиста, җир анабыз туклыкны бирә, һава суларга кислород бирә, бөтен нәрсә су чиста. Ә хәзер шул явызлар дип әйтимме, шайтан балалары дип әйтимме, җир минеке, су минеке, урман минеке, бөтен нәрсә минеке, минеке, минеке. Каян килгән ул минеке, Аллаһ Тәгаләнеке. Бөтен адәмнәргә дип ашлык бирә, бөтен адәмнәргә дип ризык бирә, бөтен адәмнәргә дип су бирә. Шуның кадерен белмиләр. Минеке дә минеке булсын. Ә бер заман килеп җитә нәфселе кешеләргә. Бу дөнья кала бит. Берәү дә китә алмый. Ике метрлы җиргә кереп җаткач, нишләп белмиләр икән, бер уч туфрак җитә авызга сибәргә. Менә шунда Килеп җитә инде. Бу сүз бик авыр. Бу сүзләрне ишетергә, бу явызлыкларны күрергә язмасын. Изгелек иткән үзеңгә кайта, изгелек булып, явызлык иткәнен явызлык үзеңгә кайта. Килер бер заман дигән, килеп җитте бит бу замана. Нәрсә өчен кешенең үлгәнен белмиләр, вәгазь сөйләмиләр, сәдака бир дә сәдака бир. Абыстайлар да нәрсә өчен Коръән укыганын белмиләр, Кемгә барып укыганнарын белмиләр. Только сәдака да сәдака. Сәдака ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә биргән сәдака кабул була. Шуңа күрә изгелек дигән нәрсәләр бетте, туганлык дигән нәрсәләр бетте. Туганлыкны Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Әй, адәмнәр, ди, туганнарыгыздан бизмәгез, ди. Туганнарны нәрсә күп итеп җараттым мин, ди. Бергә бер-берегезгә ярдәм өчен, ди. Ярдәм өчен, изгелек кылыр өчен, ди. Менә шул бер-беребезнең туганлыкны бетермәскә. Болай да туганнар, нәселләр бетеп бара. Бер гаиләгә барсан, бер бала, икенче гаиләгә барсан, өч бала. Шулардан нәсел каламы? Шулардан игелек каламы? Ә әти-әни шулар кеше булсын дип, әти-әнигә дә тәртипкә керергә вакыт. Аңлатырга кирәк, әзрәк дин юлына басырга кирәк. Аллаһ Тәгаләнең дән аерылган шикелле, туганнардан аерылырга ярамый. Аллаһ Тәгалә әйтә, миннән ди, бизәсегез килсә ди, туганлыкны бетерегез ди. Туганлыкны бетереп, җебен өзсәгез ди, мин дә ди, сезнең җанда түгел ди. Туганлыкны малга карап, туганлыкны бетермәгез. Туганлык туган ул, якын ул. Аның Җанын өрмәсә, канын, канын өрмәсә, җанын өрми. Шуңа күрә туганлыклар килеп җитте бер замана. Унау икәнбез, берәү генә калабыз. Бишәү икәнбез, берәү генә калабыз. Әй, соңыннан үкенәбез, яши белмәдек дип. Бар гомердә баланың балалары менә хәзер барасың икән, бер туган, бер туганның баласы икәү Бер-берсен исемнәрен дә белмиләр, җелешмиләр. Әйе, туганлыкны күрсәтәселәре килми. Бер-береңгә ишәеп, нәсел арттырып, бер-берең белән күңел итеп бу өч көнлек дөньяда изгелек кылып яшәсәләр ие. Изгелек кылсалар, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтле кешеләре, ярдәмнәре була. Инде, әлхәмдүлилләһ, шөкер, тагы әйтәсем килә, тамак тук, Эс бөтен, иләр җылы. Әлхәмдүлилләһ шөкер, бер патшаны да сүкмим, бер чиновникларны да сүкмим, бер врачларны да сүкмим. Һәммесе нәрсә өчен? Аллаһ Тәгалә кулында без. Киләбез дә китәбез. Киләбез дә китәбез. Киткәчтен сагынып сөйләрлек булсын, үкенерлек булмасын. Бетте Фәгыйлә.